Аның инде барыбер үзенең авырлыклары бар. Бәби күтәргән әниләр барсы да белә аның турында. Нәрсә генә булса да мин өйдә әгәр дә ятсам, миңа авыррак булыр иде дип саныйм мин. Шуңа күрә менә ничектер эш белән үрелеп барганда, аның авырлыкларына да күз йомасың, һәм һаман кеше арасында булып тору да минем өчен рәхәтлек бирә. Сәхнәдә булу да минем өчен рәхәт. Шуңа күрә мин уйлыйм, өйдә теге аптырап борчылып ятканчы, нишләп мин анда түгелсең инде бүген монда утырам дип, болай минем тормышым кызыклырак үткән сыман. Бұлай жырлап шыққаш, мені анда күшлі музыка бетінде барыбір өзіне көре тынғысызланмай ма? Бейі башлы енді бұлай. Түрлі вақыты бұла, бейі башлы, сіздірі. Барыбір, мен өзімді енді врачқа барып сұрайымда, мен айтам, бик нық сілкіне қой вақыт деп, өзіңізді активный болғаш енді, балағызда шындай деп, шылай деп тынышландырып жіберелер. Дұрыстан да, мен Сүлейман білән ұлқатлық сезмәгәнейім, бірінші ұлым білән аңайды 4 яш толды. Январда, әйе. Мұнысы миңа қалса тағында темпераментнырақ болып туырға тиіш. Субханалла. Табиблар күшлі музыканы зияны бар деп етмейлер ме? Жоқтыр енді ол. Алай күн сайын енді әгерде стадионларда бик зур тауыш белән эшләсәң, әлбәттә зыян китергә мөмкиндер дип уйлыйм. Безнең барыбер чиратлашып бара, концертлар саны да шамалы гына, шуңа күрә аның хәтлек зыян салалыр дип уйлыйм. Балаларыгызның киләчәктә сезнең өздән баруларын күз алдына китерәсезме? Беләсезме ничек? Менә күп артистлар әйтә инде, минем балалар минем юлны сайлый күрмәсеннәр, кирәк түгел, берәр тынычрак профессия сайласыннар дип әйтүчләр бик күп. Күп артистлар шулай дип әйтә. Мин алай каршы түгел, әгәр дә безнең балалар шушы иҗади юлны сайлап сәнгать юлына кирип китәләр икән, мин бер дә каршы түгел. Бары тик аларның шын күңелдән омтылулары һәм талантлы булулары бик мөһим дип саныйм. Былай теге менә артист баласы дип кенә ияреп йөрерлек булмасын иде инде ул. Шын-шынлап талантлы булган очракта нишләп аның юлын кисәргә? Илһамны каян туплайсыз? Көч каян аласыз? Илһам күпчелек очракта иҗаттан килә. Менә кайвакыт бер уйламаганда гына шундый матур җыр, мәсәлән, язып бирәләр дә, тыңлатып карыйлар. Шул хәтлек ошый, менә шуннан китә инде. Менә моңа мин булай тирим, шулай тирим, сәхнә образлары туа башлый. Аны ничек итеп көйгә салырга, ничек итеп аны тамашачыга тәкъдим итәргә. Менә бөтенесе дә шул бер җырдан китә. Менә шул минем яшәү чыганагы.